11 sınıf оқушыларының кайберләре өчен имтиханнар 26 майда ук башланды. Бу көнне алар география, рус әдәбияты, химия буенча имтихан тапшырды. Бүген исә оқушылар аттестат алу өчен мәҗбүри булган предметларның берсе рус теленнән сынау уза. Имтиханда безнең 56 укучы катнаша, 6 район мәктәбенең. Имтиханның дәвамлыгы 3 сәгатьтә 30 минут булачак. Үзгәрешләр юк. Бернинди үзенчәлекләре дә юк быел имтиханнарның. Гадәттәгечә үтә торган имтиханнар. Районыбызның имтихан кабул итү пункты булган Мөслим лицейы ишек алдына көн сайын диярлек я 9-нчы, я 11-нче чыгарылыш сыйныф укучылары җыела. Һәрберсе имтиханга керү өчен борчылып үз чиратын көтә. Бүген икенче имтиханымны бирәм, 26 май көнне географиядан бирдем. Бүген рус теленнән бирергә җыенам, Алла бирсә. Әйбәт кенә язып чыгарга иде, географияны да әйбәт кенә яздым дип уйлыйм. Biz класс белән атна сайын консультацияларга йөрдек. Безнең укытучы Чулпан Алмазовна, ул көчле укытучыларның берсе. Шуңа да без ышанып калабыз, экзаменнарыбыз бик әйбәт булыр дип. Имтиханны уңышлы тапшыруда мәктәп укучысының белеме генә түгел, психологик халәте, кәефе, үз-үзенә ышанычның ныклыгы да зур әһәмияткә ия. Балаларын сынауга озатырга кайбер әти-әниләр дә килгән иде. Бүген олы кызыбызны беренче имтиханга кертеп җибәрдек. Дулкынлану кичерәбез. Балаларга барысына да уңышлар телибез. Белемнәрен кулланып, яхшы балаларга бөтен имтиханнарын да биреп чыгуларын теләп калабыз. Барлык әти-әниләр исеменнән шушы теләкләрдә калабыз. Аттестат алу өчен рус теленнән бирелгән имтиханда ким дигәндә 24, ә үрнәк аттестат өчен 70 балл җыярга кирәк. Имтихан нәтиҗәләре 16 июньнән дә соңга калмыйча билгеле булачак. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.